үсемлекне инде 4 ел үстерәм. Бу үсемлектән бик кызыксынып үстерәм, бик яратып үстерәм. Кешеләр дә бу үсемлек белән кызыксыналар. Еракларга сорыйлар, еракларга җибәрәм. Посылкалар белән дә җибәргәнем бар кызыксынган кешеләргә. Үзем дә мин аны Челябинскидан, Ирактан кайтарттым. Челәбедәге булган үсемлекләр, анда шундый яхшы уңыш биргәч, безнең шартларда да инде ул уңай әйбәт уңыш бирә торган үсемлек санала. Һәм бер дә үкенмим, ел саен зур түтәл, зур урыным шушы батат өчен бирелә. Менә хәзер әле быел елның әзрәк җайсызрак килү сәбәпле бәрәңге утыртканнан соң мин буларны инде күчереп утыртырмын. Икенче атнага дүшәмбе, сишәмбе буларны инде грунтка күчереп утыртырга була. Булар инде монда да әле үскәндә дә инде әзер тамыры формалашкан, аерым савытта үсәләр. Бакчага чыкканнан соң алар бернинди дә стресс кичермәячәкләр. Яхшы гына үсеп